بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Ramazan ayı hadislerin devam etemiz. Bugün biz Müslim jiyintığında kile turgan bir sahih hadisni alırız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "İkra'ul Kur'ane fe innehu ya'ti yevmil kıyame şefi'an li ashabihi" dedi. Kur'an'ı de okuyunuz de, çünkü oldu kıyamet gününde ana okuşularga da Kur'an'ı kubitip okuşularga şefaat kılacaktır. Yani anı yoklayacak. Yani Ramazan ayında biz bilemiz, bigrek de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ündedi kubitip Kur'an okurga. Çünkü Kur'an en hayırlı zikirlerinin birisi bulup tura. Bizning urazabızını kamilleştire, savabını arttıra. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de indi Jibril фәрештә белән Коръәнне берничә мәртәбә укып чыга торган булган. Һәм күрәбез, бу тарихка кайтсак, безнең галимнәребез дә Рамазан аенда дәресләрен туктатып, Коръән белән шөгыльләнә торганлар. Бик күп итеп, кайсыдыр 2, 3, 4, 5 тапкыр, анда инде кайбер риваятләрдә килә, кайбер галимнәр 10-шар, 15-шар тапкыр Коръәнне укып чыга торган булганнар. Безгә дә шушы Рамазан аенда максат итеп куярга кирәк, бер тапкыр булса да яки 2 тапкыр кирәк тә хәерле Коръәнне укып чыгарга. Чөнки менә шушы Коръәнне кем күп итеп укый, шушы хәдистә менә ул шәфаәт кыла ди. Менә бу дөньяда да уйлап карыйк әле, безнең берәр яклаучы булса, берәр зур абзый, берәр чиновник тик, шулай берәр глава, берәр зур бизнесмен әйтеп куя икән, мәсәлән, бу кешегә нинди генә эш башласа да, тимәгез, бәйләнмәгез, яки берәр проблемасы булса, ярам борчылма, мин үзем сөйләшермен дип, без үзебезне икенчерәк хис итәбез. Шулай бит, монда кешем бар, бу эшемне бәрабәр иншалла башкарыбыз, шушы кеше ярдәм итер дип, яки кайбер вакытта хәтта менә закон бузмый торган, дөрес юлларда да берәр эш эшләргә уйласаң да, артыңнан терәк булмаса эшли алмыйсың. Шулай бит, көнче кешеләр күп, бигрәк тә безнең халыкта көнчелек киң таралган, эшли алмаска мөмкинсең. Әгәр дә артыңда инде әйтәләр ишетегез, төртеп торучы терәк булса, эшли алырсың дип. Ягъни яклаучы, саклаучы булса, эшләргә җиңел. Һәм дә уйлап карагыз, кыямәт көнендә мондый связьлар бетәчәк. Шулай бит, без калачакбыз үзебезнең иман белән, игелекле гамәлләр белән. Һәм шул вакытта да кем Коръәнне күп итеп укыды, шушы Коръән аңа шәфаәт кылачак. Раббым, ул йокыларын калдырып, үзенең нәфесен тыеп, мине күп итеп ишәде, укыды. Укыды, Раббым, аны гафу итсәң иде, кичерсәң иде, җәннәтләреңә кертсәң иде дип шәфаәт кылачак. Һәм әле Рамазан айы Аллаһка итәгать айы, әҗер савап күп итеп җыя торган ай. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде сахих хәдисендә, кемдә Коръәннән бер хәреф укый икән дә, аңа бер изгелек языла ди. Шушы бер изгелек 10-га тапкырлана ди. Ягъни Коръәннең бу гарәп телендә асылында укыган әҗере, ул да булса нәрсә? 10 әҗер. Бер хәрефен укыдың икән, сиңа 10 әҗер языла. Син бер генә бит укып куйдың икән, сиңа күпме әҗер языла. Бу безнең Рамазан аен тагын да инде камилләштерә, тагын да дәрәҗәсен арттыра. Менә шуңа да безгә Аллаһ Тәгалә ихласлык бирсен ия. Һәм шушы Коръәнне укыганда безгә тәһарәтле килеш укырга кирәк. Әгәр дә без асыл Коръәннең үзен тотып укысак, әгәр дә телефоннан укыйбыз икән, бу вакытта проблема юк. Тәһарәтсез дә укып була. Шулай ук тәрҗемәләрен чип-чиста татарча, русча гына була икән, гарәпчәләре язылмаган ул вакытта шулай ук рөхсәт ителә тәһарәтсез укырга. Һәм хәерле, менә ул бер битен гарәпчә укыдык икән гарәп хәрефләре белән, аның тәрҗемәсен дә белү хәерле булып тора. Менә Аллаһ Тәгалә нәрсәгә өнди, нәрсәгә чакыра, нәрсәдән тыя, менә буларны белү шулай ук хәерле укыганыңны аңлар өчен. Чөнки бер яктан укып без әҗер савап тупласак, икенче яктан аның мәгънәләренә төшенеп, аңлап, фикерләп, безгә шушы аятлар белән яшәргә дә кирәк, тормышка да ашырга. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Муслим җиңтында килә торган хәдистә,
Al-Qur'anu hujjatun lak aw alayk. Qur'an dia seni яклаячак, синең яклы булачак ди, яки сиңа каршы булачак ди. Әйткән бит, кем Qur'анны күп итеп укый, ул шәфаәт кылачак. Әйе, монда да әйтә, Qur'ан сиңа дәлил, сиңа яклаучы булачак, яки сиңа каршы булачак. Менә монда сорау. Кайчан соң сиңа каршы булачак? Әгәр дә Qur'анны укып, аның белән яшәмисең икән, аның әмерләренә хилафлык, каршылык күрсәтәсең икән, бу вакытта Qur'ан сиңа да каршы булырга мөмкин. Раббым, ул укыды, мәгънәләрне төшенде, тәрҗемәләрен дә белде, хөкемнәрен дә белде, әмма яшәмәде. Ул белде зинаның харам икәнен, зинадан тыелмады. Хәмернең харам икәнен белде, тыелмады. Ул рибаның зур гөнаһ икәнен аңлады, шушы аятларны укып, әмма рибадан тыелырга бер дә уйлап та карамады дип каршы булачак. Раббым, аны үзең җәзага тартсаң дип безгә каршы булачак. Шуңа күрә шушы Qur'анны укып әҗер савап туплаганнан соң безгә мәгънәләрен белеп, төшенеп, аңлап, сорашып, аның белән яшәргә дә тырышырга кирәк. Әгәр дә хакыйкатьтә дә Qur'ан безне яклаучылардан булуын теләсә. Шуңа күрә менә бу Рамазан аенда арттырыйк Qur'ан укуларыбызны, калдырып торыйк шушы телефоннарыбызны, буш сүзләребезне, тырышып кулыбызда һәр вакытта да шушы Рамазан ае буе Qur'ан булуын. Әгәр дә тәһарәтебез юк икән, телефоннардан тәһарәтсез укыйк, тәһарәтебез бар икән, асылын ачып укыйк, тәһарәт бетте икән, инде тәрҗемәсен тәһарәтсез ярый тотып укырга, әмма Рамазан аен Qur'ансыз үткәрмик. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу нәрсә диде? Шушы айда Qur'анны күп итеп укырга чакырды. Үзе дә шуны эшләде, сахабаларны шуңа өндәде. Сахабалар да шушы Qur'ан белән бу айда мәшгуль булдылар. Я аyyuhallazina шаһр Рамазан унзила фихил Qur'ан. Шу Рамазан аенда безнең Qur'ан иңә башлады ди. Аның фазиләте Рамазан аеның нәрсә? Qur'анда иңә башлады шушы мөбарәк Рамазан аенда. Шуңа күрә бу айда Qur'анны салкын карамыйча, кулларыбызга Qur'ан тотып, дөрес итеп укып, фикерләп, мәгънәләрен төшенеп, аның белән яшәргә Аллаһ Тәгалә һидаят тәүфигын бирсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.